Минем училищедәге укытучыларым, алар Гаҗәп Шираздан абый Сарымсаковның исемен генә әйтүне тора. Ул безнең курс җитәкчесе иде, акторлык осталыгы буенча укытучы иде, тел буенча укытучы минем Габдулла абый Шамуков иде. Габдулла абый Шамуков, уйлап карагыз. Үзе мәсьәләләр яза, үзе һәр вакыт даими рәвештә сәхнәдән чыгыш ясый, нәфис сүз белән. Һәм Шираз абыйның ассистенты булып данлыклы, атаклы Хөсәйн абый Уразиков. Менә нинди укучыларда укыдык, һәм мин анда укуым белән үземне шундый педагогларда укуым белән үземне бик бәхетле саныйм. Шулай итеп, мин әле училищеда укганда ук инде кайбер спектакльләрдә катнаша идем. Менә шуны 65-тә тәмамлаганнан соң безне Наил Әйипов белән икебезне менә шушы Камал театрына кабул иттеләр. Менә шуннан башланды, һәм менә ничә ел быел инде 50 ел була икән. Уйлап карасаң, әле кичә генә укырга кергән шикелле, әле кичә генә тәмамлаган шикелле, инде уйлап карасаң, 50 ел гомер үтеп киткән. Театрда эшләвемнән канәгатьсезлек, зарлану сүзе миннән беркайчан ишетмәсләр. Чөнки эшли башлагач та, эшли башлаганчы мин әйтеп киттем анда, бер-ике роль дип, эшли башлагач та мин рольләргә кытлык булмады. Әле вакытта яшь идек, энергияле идек. Роль артыннан рольләргә кытлык булмады. Инде теге матди хәле начар, нидә начар дигән кайда яхшы иде ул. Ул бит тик тормаска кирәк. Без инде концертларда катнаша идек. Менә ничек дип әйтим, бик күп язучылар, шагыйрьләрнең юбилейларында катнаша идем. Ул бит өстәмә түләү дигән сүз, име? Аннан соң телевидениедә күп минем эшләр һәм язмалар бик күп. Ул вакытта радиода, менә белмим, радиода хәзер инде бит сакланганмы юкмы, телевидениедә мин бик күп язмалар. Театр шул кадәр күтәренкелек кичергән чорлары булды аның театрның. Һәм хәзер дә ул шулай. Ул 60-нчы елларның ахырында, 70-нче еллар, 80-нче еллар гөррәп йөри. Хәтта менә тәрҗемә ителгән, дан куелган спектакльләргә дә билет табып булмый. Ә безнең шул менә хәзер юбилейлар үткәреп яшәргә инде, 75 еллыкны үткәреп, матур айтып үтеп китсен иде тыныч кына. Һәм исәнлек, саулык кирәк. Исәнлек, саулык булса, әле ничек дип әйтим инде. Әлбәттә, теге таулар күчереп булмас, арслан тотып булмас. Көчтән килгән кадәр, хәл кадәр әле насыйп булса эшләрбез дип өметләнәм.